Татарстанда кешеләрне йылан чагу очраклары бар. Казанда яшәүче берәү Корыш еремдәге агулы йыланны күрми калган. Табиблар бу кешенең гомерен коткарып калган. Агулы йыланнардан кайдан ничек сакланырга? Бу хакта киләсе сюжетта. Кыры көннәрдә республика урман болыннарында, паркларда йыланнарның активлашуы күзәтелә. Йыланнарның үрчү сезоны ахырына якынлаша. Шуңа күрә аларны кояшлы җылы урыннарда күбрәк күрергә була. Соңгы көннәрдә кешеләрне йылан чагу очраклары да теркәлгән. Ну, видели, черные змеи небольшие, так, как называется, не могу сказать. Стараешься как бы не приближаться, уходить или отдаляться. Вот. Опасно, потому что... Да, боюсь, конечно, как-то их не боится-то. Почему боится? Ну, опасные же все-таки они. Поэтому, укусят, мало ли какая там инфекция, что-нибудь, еще заболевания всякие, потом лечиться, еще умереть от этого можно. Йыланнар саклану максаты белән һөҗүм итә. Шуңа күрә урманнарда, болыннарда йөргәндә аяк астына карау бик игътибарлы булу кирәк. Белгечләр әйтүенчә, республикада тузбаш һәм кара йыланнар күбрәк очрый. Икесе дә кара төстә, бер үк урыннарда яшиләр. Отличается от змеи тем, что ужа, он имеет немножко более тонкую структуру тела. Ике төр йылан да бер-берсенә охшаш. Тузбаш йыланның гәүдәсе нәзигрәк, койрыгы очлырак, башының уң һәм сул ягында соры таплар бар. Кара йыланның төсе карарак, гәүдәсе киңрәк, койрыгы да артык очлы түгел. Тузбаш агулы түгел, тик куркудан чагып тәндә ис калдыруы бар. Кара йылан күпкә хәтәррәк. Агуы канга үтеп керсә, хәтта кешене үтерергә дә мөмкин. Алар гадәттә аяк-кулларны чага. Тәнгә агуы озак тарала. Тик югары температурада һәм хроник авырулар бу процессны тизәтергә мөмкин. Шуңа күрә йылан чаккан очракта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итегез. Чаккан урынны шунда ук бинт яки чүпрәк белән кысып бәйләргә, күп итеп су эчәргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Татарстан яңалыклары.